Икән, монда менә шул милләтләрнең үзара мөнәсәбәтләрен җайлап тору һәм инде милләтләргә үсеш мөмкинлеге, үзенең мирасын саклау мөмкинлеге бирүче инструментларны карыйбыз икән, эш коралларын дип әйтик инде гадиләштереп, әлбәттә бу халыклар дуслыгы йорты беренче чиратта, шул исәптән күп милләтле якшәмбе мәктәбе, ләкин бар бит әле тагын мәдәни автономияләр дигән институтыбызда дип әйтик. Тимур әфәнде, бу очракта инде сорау сезгә, сез автономияда җитәкчелегендә дә бит инде автономияләр аша нинди чаралар уздырып була, алар бит инде җәмәгать оешмалары санала, общественная организация санала бит инде алар. Аларның көчләре, ресурслары дип әйтик, бүгенге көндә җитеп бетәме, милләт мәнфәгатьләрен кайгыртып торырга? Аллага шөкер, бүгенге көндә бөтә автономиялар, улар берләшкән, безнең бар ассамблея, халыклар дуслыгы ассамблеясы. Ошо ассамблея инде быел 30 еллыгын билдәләй. Һәм ошо еллар дәверендә ошо ассамблея төрле халыкларга төрле саралар уздыра. Фестивальләр уздыра, байрамнар уздыра, төрле йыелышлар уздыра. Һәм менә без, мин шәхсән башкортларның курултайының рәисенең урынбасары буларак әйтә алам рәхмәт сүзләрен Фанил Алмагеевнага, якшәмбе мәктәбенә, чөнки онда безнең башкорт теле класслары эшләп бара. Фанил Алмагеевна балаларны русча әйтте, татарча һәм башкортча йырлата. Һәм безнең курултай әгъзалары Дом дружбада, халыклар дуслыгы йортында һәм безнең урман арты мәдәният йортында үзләренең төрле табалар, түгәрәкләр, төрле сараларда катнашалар, байрамнарда, фестивальләрдә һәм менә безнең Казан каласы урман арты мәдәният үзәгендә эшләп бара инде 4 ел. Инде башкорт фольклор йорт театры Актеряктала һәм балаларның фольклор эстрада ансамбль Тамыр һәм менә бөтә Казаннан башкортлар һәм башкалардан түгел анда кем башкорт рухы белән, башкорт ирлар белән, иҗады белән кызыксына, бөтә халык йыла, татарлар да катнаша. Безгә шундый анда шартлар юк, милләт буенча. Бөтә халык килә дә һәм башкорт ирларны башкара, башкорт фольклорны өйрәнә, бик матур гына мастер-класслар уза. Монда төп шарт сәнгатькә мәхәббәт берләштерә дип әйтә алабыз. Сәнгать аша без юлын табабыз. Фирдания апа, сәнгать йортында